ничәләргә? Синең янга кеше җибәрергә. Тугызларга. Аңа кадәр 20 ел әле. Көтү газап нәрсә әйтмәкче идем. Син хәтерлә, мин көтеп торам. Алларымда сине тотар өчен. Мин бит аны тагын онытачакмын. Хәтерлә дә оныт шул арада үз-үземне онытып басып торыйм. Сөбханалла, сөбханалла, сан шуның чаклы да матурлыгың булгач, кеше гашыйк булса да бер дә гаҗәп түгел. Үзе яшь, чибәр, акчасы миллион бит. Андый бәхет төшкән икән, Тотма, җибәр кулыңны! Мин бит синнән егет сораганым юк. Ни оятың җитеп минем алдыма килеп шул сүзне әйтәсең? Ах, ах, алай кеше карарга да ярамагач, бирештән качырып нигә битеңне ачып йөртәсең? Ах, әйткәннәр иде шул, монда бакчада бер Кызлар башын ашаучы бер урлы йөри дип, син икәнсең, югал, күзләреңне чукып алырмын! Китәм, китәм, китәм! Карале син боларның явызлыкларын, ә? Кем кызы диярсең? Бар, егетләрне чакыр тизрәк. Үзең генә курыкмыйсыңмы, Шүрәлия? Шүрәлиянең кайчан курыкканы бар? Бар. Эй, анда кемнәр минем белән сөйләшә? Мин. Су кем соң син? Мин. Нәсимә. Нәсимә бәгыре. Синме бу? Әллә танымыйсың инде? Тукта әле, нишләттеләр соң сине, Нәсимә? Нишләттеләр дим, Нәсимә? Әллә танымыйсың инде? Юк, тукта әле, син нишләп йөрисең соң безнең бакчада? Бакча. Ничек инде бакча булмасын? Соң кара, менә бит алма агачлар үсеп утыра. Әнә ике тавык кунаклаган. Кәҗә әтиләре карап тора. Теш, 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 теш. Суган түтәле. Эй, син монда нәрсәгә килдең, Нәсимә? Сине сагынып килдем. Ура! Тотылды ялганым, тотылды. Нәсимә мине яратмый ул. Ул мине сагынмый, ул мине яратмый. Аракы күп эчәсең ди. Нәрсә соң ул аракы? Оба! Аракының нәрсә икәнен дә белмәгәч. Кем соң син? Белмим, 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 белмим. Әлбәттә, гадәтләнү дигән нәрсәнең әһәмияте зур. Мәсәлән, без әти үлгәннән соң денщикларыбыз киткәч, аларның юклыгына күнегә алмый озак газапландык, ләкин монда гадәт кенә дә түгел, күңелемдәге гаделлек сөйли шикелле. Белмим, бәлки башка җирләрдә алай түгелдер дә, ләкин безнең шәһәрдә иң намуслы, иң әдәпле һәм тәрбияле кешеләр, хәрби кешеләр. Ә минем эчәсем килә. Чәй эчәрбез бит. Озакламый китерерләр. Мине 18 яшемнән кияүгә бирделәр. Мин иремнән курка идем, чөнки ул укытучы, ә мин ул вакытта яңа гына курс бетереп килә идем. Анда ул миңа искиткеч галим, акыллы, зур кеше булып тоела иде. Хәзер кызганычка каршы алай түгел. Алай икән. Хәзер аңлат, бу кыз кем? Халыкара станциядән шунда телефонистка. Һәм ул беренче көнне үк сиңа ияреп кайтырга риза булдымы төн уртасында? Бәлкем ул мине тәртипле кеше дип өметләнгәндер? Аны синең тәртибең кызыксындырадыр дип уйламыйм. Беләсеңме хәзер хатын-кызлар нинди? Җирәнмисеңме? Юк. Менә бит син нинди. Бер принципларың да юк. Аның каравы синең принципларың чиктән ашкан, син бит шул принципларың аркасында кияүгә чыкмый калдың. Принципларым аркасында. Минем принципларым бар. Ә син минем белән дорфа сөйләшәсең. Синең өчен бернинди изге әйбер дә юк. Синең өчен шул батырлык. Карагыз, имеш, мин бернидән дә курыкмыйм. М? Бар әле, минем бүлмәдән Маркс китабын алып укып чык. Ярар, укырмын. Хәзер үк укы. Минем ул китапларыңнан баш мием шыплап тулган. Теорияләрең менә монда бугазымда утыра. Ә бу кем? Ильин Александр Петрович. Нинди Ильин? Вакытлыча сезгә фатирга кергән идем. Бик шатмын. Ха, Слава, имтиханнарың ничек бара? Ә мин чит кешеләр янында үземнең шәхси эшләрем турында сөйләргә яратмыйм. Ха, ул чит кеше түгел. Ул сине ике яшеңнән үк белә иде, тыңласын.